Hürmetli Tatarstan yaktашlarыбыз, Sizni 16 мең тулы өлкәсе татарлары исеменнән Татарстанның 100 еллыгы юбилее белән тәбрик итәбез. 100 ел Татарстан эше белән, фәнни уңышлары белән, культура үзәкләре белән гел алдынгы булды. Без шуңа бик горурланабыз. Һәм дә алда көннәрдә уңышлар телибез. Бу искиткеч олы бәйрәм туган якның язмышы белән берләштерә. Республиканың көче һәм горурлыгы, аның күп милләтле халыгы, төрле дин вакилләре арасында тынычлык һәм бердәмлек. Бу бәйрәм көнендә республика яшәүче барлык кешеләргә саулык, сәламәтлек, иминлек һәм аяз күк йөзен телибез. Республиканың үсеше хакына булган эшләрдә барыбызга да уңышлар телибез. Бәйрәм белән сине, Татарстан!